Статистик мәгълүматларга караганда, республикада 2016 елда бала табучы һәр 3нче хатын кызның берсе кесарев кесиме ясаган. Бу операция ни дәрәҗәдә аклана? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы. Хәерле кич, исәнмесез. Мөхтәрәм кунаклар, алда яңгыраган фикергә карашыгызны сез төймәләр аша җиткерә аласыз. Кызылга басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне, ак нейтралитет, битарафлык билгесе, һәр мәгълүматыгызның да фикерегез безнең өчен бик мөһим. Менә шундый тема сайларга булдык. Менә шундый статистика һәм кесарев кисеме дип тә атыйлар, кесарев сечение диләр, халыкта ярдырып алу диләр. Менә Наилә, ничек уйлыйсыз, 31,5%. Бу яхшымы, начармы беренчедән? Чөнки дөнья күләм сәламәтлек саклау оешмасында анда 10-15%тан артмаска тиеш диләр. Менә сез ничек кабул итәсез? Ни өчен бездә шулай? Сезгә тапшыруга килергә җыенгач, мин инде статистик мәгълүматларын күтәрдем. Һәм дә инде бүгенге көндә 2016 ел мәгълүматлары буенча безнең республикабызда 54,600 бала туган, аның 31,5% кесарево сечение дип әйтәм инде, операция юлы белән туган бу дөньяга. Бу инде 3 баланың берсе шулай операция юлы белән туган дигән сүз. Бала табигый юл белән туарга тиеш. Әмма дә ләкин инде табигый юл белән туарга бернинди дә мөмкинлек юк икән. Ул очракта инде бу операция юлы белән туа бу балалар. Моның сәбәпләре күп төрле. Тиз генә әйтеп китәм. Бу инде бала аркылы яткан булса да, әнисенең күзләре начар күреп, менә отслойка сетчатки дип әйтәбез инде. Аңа ул тулгак вакытында сукыр калырга мөмкин. Һәм дә инде әгәр дә шиш бар икән, әнисенең бала тудыра торган юлында, ул очракта да анарсың инде менә бу араларда бит инде бу моңарчыга хәтле бик күп операциялар ясалайды кесарев сечение. Монда инде 2нче кат операция ясалган йөкле хатыннар бар. Анарсың 3нче кат операция ясаган йөкле хатыннар бар. Ул вакытта аналыкта җи барлыкка килә. Ул җи әгәр дә аны табигый юл белән тапса, ул үлем китем куркынышы барлыкка килә. Ул инде бала үлеп китергә мөмкин, әнисе дә үлеп китергә мөмкин. Шуңа күрә күп очракта шушы рубец наматки дип әйтәбез инде, шушы очракта повторный күп очракта менә берничә кат ясалган операциялар бар. Монысы аңлашылды. Менә сез ничек уйлыйсыз, бүгенге вазгыятьтә бу күпме, азмы? Беләсезме, менә Россия Федерациясы буенча карап килдем, бөтен төбәкләрдә дә бу саннар шушы бер тирәдә, барыбызда да. Самар өлкәсендә дә, Удмуртиядә дә. Шулай да сәламәтлек саклау оешмасы, бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы 10-15тән артмаска тиешләр. Димәк, күп очракта бу һәр очракта да медицина күрсәтмәләре буенча гына ясаламы? Я булмаса, мәсәлән, әгәр дә әни кеше килеп курыкса, курку очрагында һәм башкасында. Безнең республикабызда менә инде Россия Федерациясының бүтән төбәкләрендә дә бездә мин телим, миңа операция ясагыз әле, кесарев белән тудырасым килә дигән теләк белән операция ясаган кеше юк. Операция барсы да показаниялар буенча эшләнелә дип әйтәм инде. Аннарсың тагын икенче бер нәрсә, менә күп очракта инде барыбызда беләбез, соңгы вакытта табибларыбыз үзендә шул чиратта бик күп Мәскәү шәһәрендә, Санкт-Петербургта, Сочида уздырыла торган бик күп Россия уровеньдагы менә шундый зур семинарларда катнашырга туры килә. Анда инде бик күп шундый докладлар, күп профессорлар шушы теманы күтәреп чыга. Шунда бу актуаль булмаса, бездә табигый юл белән ничек тә булса. Менә Эльвира сезнең белән килешмәде. Менә мин сездән ишеттем шундый фикер, әгәр дә хатын-кыз үзе менә мин кесарев юлы аша табасым килә дип әйтсә, аңа алай таптырмыйлар дип. Ләкин беләсезме, менә минем дус кызларым арасында шундый очраклар бар. Алар 10 сәгать тулыктан соң, схваткадан соң дип әйтик инде, җәйреп яталар да, минем хәлем юк, мине кисегез дип әйтүчеләр. Һәм аларны чынлап та кисәләр. Чөнки аның битенә дә сугып карыйлар, аңа суда чәчрәтеп карыйлар, ләкин аңына килми, аның инде хәле беткән, ул инде все акылдан язган. Аңа инде ничек сау-сәламәт бала тудырсын. Мин сезнең белән килешмәсем, кызлар, чөнки бу менә бүгенге көндә инде мониторлар бар, бүгенге көндә кардиотография бар, бүгенге көндә инде перидуральная анестезия дигән бик яхшы әйбер бар. Чит илдә бүгенге көндә бөтен кеше дә менә ул элек-электән бит инде хатын-кыз куркып ясаткан күп очракта кесарев сечениене. Хәзер аның шундый яхшы ысуллары бар. Бик матур итеп яталар да, барсы да бер җирләре авыртмый, тулгак вакытында гына авырту кайта, бик
җайлы гына Менә баланы шуңа табалар. күрә сез менә шулай дип әйткәнгә хәзер бөтенесе үлә бетә, үзләре табырга теләми. Чөнки аларга менә нәкъ хәзер сез сөйләгән шикелле сөйләп күрсәтәләр. Кесаревның бернинди авырлыгы да юк. Бәләкәй генә кисәләр. Әйдә менә балаң сау сәламәт чыга, синең инде хәлең бетте, синең инде хәлең юк. Әйдә без сине кисәбез дә атабыз. Күрәмсең, табибларга да бу бик җиңел. Эльвира, аңлатып китергә кирәктер. Беренчедән без сине ни булуң белән котлыйбыз. Икенчедән, белүемчә синең үзең дә менә Наилә әйтте, монда әгәр дә бала аркылы ята икән, димәк бу инде кесаревга барырга кирәк дип әйтте. Менә сиңа тәкъдим ясаучылар булдымы? Синең дә шундый ситуация булган бит. Бала аркылыга яту менә шул тазовое предложение буламы инде? Юк, тазовое предложение, бу бала тазовое предложение. Аркылы, ул инде аркылы. Димәк әле бу әле таз белән түгел, әле бу аркылы гына бу булган. тагы да начаррак. Әйбер, ну тазовое предложение, ул тоже бер показание булып тора, операция кесарево сечениега. Менә синең ситуацияны аңлатып китсәң дә. Менә шул тазовое предложение булды. Минем малай әле югыйсә һәм 3 кило 500 грамм. Бу кичкенә бәләкәй вес түгел. Һәм миңа әйттеләр, әлбәттә сез әйткән шикелле, бөтен табиблар да без сине кесарево юлы белән генә таптыра алачакбыз, чөнки синең малайларның бик мөһим органнары бар. Димәк, сиңа кесарево тәкъдим иттеләр һәм син Мин баш тарттым. Мин әйттем, минем үземнең табасым килә. Мин жгырып торган хатын-кыз, минем өстә арбалар бәрәңге ташырга була. Нишләп мин үземнең эшемне ярдырып, шулай бала табырга тиеш. Менә жгырып торган хатын-кыз гына дию, Рафаэль әфәнде, дөресме? Менә мин жгырып торган хатын-кыз, менә үзләре язучылар. Син аңлаучы, аның өчен бит әле заявление язарга кирәк. Мин менә шул вакытта, минем схватка, минем хәлем юк, минем эшем авырта, мин бөгелгән килеш кирәк, аларның нәтиҗәләре аннары сезгә килмиме ул? Менә сез сорау бирдегез. Күпме ул дип, 31%. Күп тә түгел, аз да түгел. Дөресен әйткәндә, ул безнең үзенчәлек. Дөресен әйткәндә, бит ажгырып торган, кавычкага әйтәбез, хатын-кызлар элек бит физик развитие югары эш белән хәзер гиподинамия дибез. Балалар хәзер хатын-кызлар дөресен әйткәндә бик слабый. Менә башка хәлләр мөшкилләрәк. Хәл бетү медицина күрсәтмәсе кесарево эшләр өчен. Ул барыбер хәл бетү, аны уже ул вакытта уже белешергә кирәк. Теләктән тормый, ризалыктан тора. Риза булса, табиблар әйтсә, эшләргә кирәк кесарево. Теләк монда карамый. Юк, әгәр дә табиблар әйтә икән, мин сезнең белән риза. Ну, табиблар әйтә, мин үзем балалар врачы буларак әйтер идем. Менә әйтеп киттек. Табигый юл белән туу, табигый юл йөрәк эшен, үпкә эшен башкача оештырып җибәрә. Менә шул кысылып чыккан вакытта бөтен кирәкле гормоннар барлыкка килә. Алар барлыкка килгәч эшләтеп җибәрә. И бала сәламәт булып турга тырыша. Шуңа да табигать юлы бик кирәк. Икенче сүз бар. Иң мөһиме шул, кесарево нәрсәне саклый безне? Гомердән, куркынычсызлыктан безне менә куркыныч гомер була шундый хәл. Баланың гомере һәм ананың гомере куркыныч астында. Менә шушы вакытны җоклап калдырырга ярамый. Ул шул вакытта әни ананың ире тормыш иптәше, табиб барсы да бер уйда булырга тиешләр. Шул вакытта барсы да баланың менә бала исән калу. Бер генә әйтеп китим әле, менә хәзер бик күп табиблар алар куркалар хатынга булышырга, үзенә табырга. Аларга кесарево нишәктер белмим нигә җиңелрәк. Кайберәүләр акча өчен дә диләр. Әйдәгез әле менә тагын бер күп балалы әнинең фикерен ишетик әле. Аның карашы ничек икән? Мин 5 бала әнисе буларак кесарево юл белән бала табуга тискәре карыйм. Баланың табигый юл белән дөньяга килүендә әни өчен дә, бала өчен дә файдалы дип беләм. Табигый юл белән дөньяга килүче бала белән әни арасында элемтә барлыкка килә, әни хисе уяна, баланың тавышын ишетү, баланы күкрәгенә алу шатлыгы йөрәкләргә үтеп керә, һәм бу мәңгелек онытылмаслык мизгелләргә әйләнә. Шулай кесарево белән бала табучы хатын-кызлар 1 яки 2, булмаса 3 бала белән чикләнеп калалар. Ә мин инде үз чиратымда кичкенәдән үк күп балалар тәрбияләргә хыяллана идем.
Менә беләсезме, Эльвираны тыңлап тордым да шундый фикергә килдем. Безнең хәзер бала тудыручы аналар батырлык ясарга тырыша. Миңа калса, менә бу эштә батырлык кирәк түгел. Һәр өченче егәрдә ясый икән кесарево, демәк тырышмый. Юк, иң мөһиме исән сау бала табу. Менә син, менә бүген көндә аяк акыл белән карасаң, теге үткән көннәреңне син ясатыр идеңме кесарево, я булмаса үзең табыр идең. Миңа калса, аяк акыл белән син кесарево ясатыр идең. Чөнки син үз балаңны куркыныч астына. Юк, менә мин Луиза синең белән бәлкем килешәмдер дә, әгәр дә миңа табиб әйтсә, синең хәл бетте, кызый, синең балаң хәл үлә, әйдә без сине ярып калмасак, син балаңны таба алмыйсың. Юк, Ходай рәхмәте, миңа менә дигән табиб лекте. Ул миңа әйтте, беләсеңме диде. Күт белән бала чыгу бу нонсенс түгел. Электә тапканнар күт белән 3 кило 500 түгел, 5 кило 500 тапканнар. Әгәр дә синең табырга теләгең бар икән үзеңнең, әйдә табып карыйсыңмы диделәр миңа. Әгәр дә син үлә башласаң, без сиңа тиз арада сине Иң соңгы очрактагы миңа шулай диделәр. Аннары соң булса, Күрсәтмәләр арасында шул күт белән чыга торган бала бу да күрсәтмә. Чөнки аның күте бик тиз генә чыга да башы кысылып кала. Баш кысылып калгач, бик күп родовой травма дип әйтәбез. Бөтен кешендә шулай дигән сүз түгел, име? Юк, алай түгел. Әмма дә ләкин әйтәм бит, хәзер бит инде бөтен җирдә дә монитор тора. Без карыйбыз, йөрәк тибешендә карыйбыз. Бала кая ятканда карыйбыз. Даже портатив УЗИлар бар. Ул УЗИ аппарат белән барасың да, менә родильный залга алып кирип, ул хатын кызны карарга мөмкинлек бар бүгенге көндә. Әмма дә ләкин күрсәтмәләр бар. Өстәр идем, ни өчен сез әйтәсез, нишләп безнең статистика шундый, нишләп югары? Нишләп артайы? Дөресен әйткәндә, без хәзер бик күп очракта бала тудырабыз. Ул экстракорпоральное оплодотворение дибез. Олы яшьтәге әниләр хәзер бик күп. Өченче балалар, хәзер бик күп. Шуңа да без инде мондый очракта җәмгыять сакларга тиеш. Ничектер җәмгыять аларга ничектер уңайлы шартлар тудырга тиеш. Без инде үзебезнең рискларны без киметергә тиешбез, шулай бит. Менә бу аерым очраклар турында без әле хәзер әйләнеп кайтырбыз рекламадан соң. Татарстан Яңгасыр каналында таяну ноктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Сәйдә Быстай, менә тыңлап тордыгыз сез, ничек уйлыйсыз, каян килеп чыга менә шундый статистика? Электә шулай булганмы ул? Ничек хәзер генә шулай? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә тыңлап торам да җәмәгать, без хәзер карыйбыз җөмлә азагындагы ноктаны. Җөмлә азагындагы нокта түгел, җөмләнең эченә кирегәлебез. Ни өчен соң без шушы кесарево сечениягә килеп терәлдек хәзерге заманда? Борынгы заманда бу булмаган. Әгәр ана баласын тапмаса, гаиләдә дә ире алдында да оят булган. Шуңа күрә баланы тәрбияләгәннәр 3 яшендә, 7 яшендә ана булырга, хатын булырга. Кесарево сечение каян чыга? Әйдә, менә минемчә, менә шушылай була. 121 көннән соң анага бирә Аллаһы Тәгалә 4 төрле нигъмәтне: баланың гомере, баланың профессиясе, баланың ашый торган ризыгы, баланың бәхетлеме, бәхетсезме булачагы. 3 яшендә моны ана табып алды. Инде үзенең теге тоемлылыгы белән дә үстерә. Инде хәзер 7 яшенә кадәр бала әз генә үсә башлагач, 12 яшьләрендә тотына күкрәген ачарга. Менә ике күкрәк арасында чакры дип әйтәбез инде. 360 тамырның бергә иешкан чагы. Аны күрсәтергә бер вакытта да хатынны кызга ярамый. Шуңа күрә харам дип әйтелә аларны күрсәтү. Аннан соң аз гына үсә башлагач көндеген күрсәтә башлый. Көндек инде ул баланың тууы, үсүе, гомере сау-саламат булуы белән бәйле. Сәбәпләрнең берсе дип уйлыйсызмы? Иң беренче менә шуннан көндекне күрсәтү, чакрыны күрсәтү булды. Инде бүгелә башласа, аның биле күренә, анда бүйір бауырларга, аналыкларга салкын тиде инде ул. Инде хәзер тормышка чыккач, ул баланы күтәрә башлагачыннан тик кенә тора ул, шулай гына бала үстерә дип, бала үсә дип. Баланы сәламәт табыр өчен хатын кызга хәрәкәтлек кирәк. Менә әйләнеп кайтырбыз әле, Луиза. Синең күрәсеңме сәбәпләр шундый күп диделәр? Синең менә шушы адымга нәрсә этәрде? Курку, берникадәр табиблармы? Юк, берникадәр күрсәтмәләр бар иде. Әлеге операцияны
ясатырга инде, име? Һәм мин табибларга 100% ышана торган кеше. Мин үзлектән андан имзалар куеп, баланы куркыныч астына куя торган кеше, шәхес түгел. Мин 100% табибларга ышана торган кеше. Һәм шуны да әйтергә кирәк. Минем балам бер ягы белән дә табигый усул белән, табигый юл белән табылган балалардан ким түгел. Сәламәтлек ягыннан да, анда акыл ягыннан да, әлхәмдүлилләh, барысы да шөкер. Миңа калса, менә безгә батырлык ясарга кирәк түгел, әйткәнемчә, иң мөһиме сау сәламәт бала тудыру. Һәм инде Кесарева сау сәламәт бала тудыруда ул инде зур роль. Луиза, менә син мәсәлән ята, менә килдең бала табырга, синең яныңа чыга аппак киемнән врач, табып, син әйтә: "Луиза, син менә дигән шәп кыз, синең бөтен мөмкинлекләрең бар, бүген ул баланы табырга. Без сине ярмыйбыз да, без сине кисмибез дә. Менә табып сиңа үзе шулай дип әйтә. Син ризалашыр идең?" Ризалашам. Менә минем дә шундый ситуация булды. Ул миңа әйтте: "Үте белән дә чыкса да, башы белән чыкса да." Бу бит әле шуннан да, хөрмәтле җәмәгать, бу бит әле табиптан да тора, шулай бит. Менә шундый сорау бар име хәзер Наила Наиловнага да. Менә бер мәсәлән хастаханәдә бер төрле әйтәләр, икенче хастаханәдә икенче төрле әйтәләр. Кемгә ышанырга гомумән? Менә бер табиблар миңа әйтәләр: "Син үзең гомердә дә таба алмаячаксың." Өченче табиблар миңа әйтә: "Син үзең дә таба алмаячаксың." Менә кемгә ышанырга? Менә бер табиблар миңа әйтә: "Юк, малай кешене таптырмыйбыз, аның бик мөһим органы бар." Кызлар, әйдәгез, табибларга сезне бирергә мөмкин. Көн сайын була ул бездә андый хәлләр. Һәрбер табибның үзенең фикере бар, аның өчен бар табиблар консилиумы дип атала. Ул консилиум куела, оеша. Безнең атна сайын без үзебез оештырабыз. Безнең даже республиканск консилиум дигән безнең бар оешма, ул эшли. Без инде көн сайын дилемма, ул дөресен генә әйткәндә, Берәүләр курка, берәүләр курыкмый, шул гына кирәк анда. ничек эшләргә дөрес консилиум принимает. Берәүләрнең тәҗрибәсе Эльвира, сез сәламәт кешеләр турында әйтәсең. Бөтен кешедә ул кадәр сәламәт та түгел бит әле. Шулай бит. Аккалфак оешманың җитәкчесе Кадри апа рәисенә бер вакытны очрашуларда гел сөйләп йөри башлады. Шушы баланы ярдыртып бару кирәкми дигән сүзне. Аңа инде шикләнерәк тә карадылар, нигә мондый сүзне Аккалфак сөйли дип. Аннан соң да без үзебезнең журналда шушы темага бер материал әзерләдек. Һәм шунда кызык кына материаллар табылды. Галимнәр, француз галимнәре менә ничек дип әйтәләр: "Җәмгыятьтә агрессивлыкның торуы, нинди булуы баланы ярып алу, алмауга да бәйле икән." Әйе, моның турында бик күп Чөнки бала тууга ана белән очрашмаганда, аның канында адреналин күп була. Һәм ул аннан дөньяны ничек итеп кабул итүгә дә мөнәсәбәтне үзгәртә. Агрессивлык арта икән ул балада. Гомумән, ребёфинг теориясы көннән-көн популярлаша. Хөрмәтле җәмәгать, әйдәгез әле менә шушы теория турында нәкъ менә сез әйткән, сезнең белән солидар булган тагын бер әнинең фикерен белеп узык. Ребёфинг тренерлары күзәтүләре буенча кесарево сечение аша туган балалар кызганычка каршы башкалардан айырыла. Ни өчен? Чөнки күз алдыгызга китерегез. Бала аналыкта рәхәттә, җылыда һәм кинәт кенә аны бу дөньяга чыгаралар. Аның бу процесста бернинди катнашуы юк. Ул бернинди киртәләрне үтми. Һәм шуңа күрә андый кеше алдагы тормышта да проблемаларны шишәргә бик ашыкмый. Ул күбрәк тыштан ярдәм көтә. Бу ялган философия белән килешеп булмый. Миңа калса, Ялган философия булса, моны күп баланың кеше булып формалашуында бары өч әйбер генә мөһим рольне уйный. Ул да булса геннар, тәрбия һәм мөхит. Аның ничек чыгуы, миңа калса, бәйләнеш юк. Әсәйдә бустай килеште. Юк, мин сезнең белән Луиза, фойтагыз килешмәм. Ни өчен дигәндә, ана дигән сүз бар. Ана бала тудыра. Аның менә шушы шатлыгы кешегә әйтеп бетерә алмый торган 3 шатлык була. Беренчесе, аның бер кешегә дә башка авыруларга ышаш булмаган бер авырлык була. Икенчесе, аның аннан соң кешәнә ул. Менә мин ана булырга тырышам, Аллаһ бирсә. Ул анда теләкләр тели, сау сәламәт бул, тәрбия, бик күп яхшы теләкләр тели. Өченчесе, бала шуннан тугашыннан андагы шатлыкны ул бер кешегә дә әйтә алмый. Аны әйтеп тә булмый, сиздереп тә булмый. Рафаэль әфәнде, без табигать процессларына тыкшынмыйбызмы ул? Менә мин монда әйтеп китәр идем, бу сораулар бик күп алар.
Ребёфин буенча чыннан да күп Без кешеләр үзебез кысылырга тиеш түгел. Медицина күрсәтмәләре булса, кесарев эшләргә кирәк. Күрсәтмәләр булмаса, эшләмәскә кирәк. Тәртип шулай булырга тиеш. Ничек тә кемгәдер кем ничек теләгән, алай була алмый. Җәмгыятьтә дә шул культура булырга тиеш. Инде балаларны сәламәт үстерергә безнең мөһим шул булырга тиеш. Мин инде менә кем кызлар үстерә, кызларны үстерергә кирәк. Шулай итеп, алар физик яктан да, психология буенча да алар үсеш булырга тиеш, алар үзләре аңларга тиешләр и ана булганда да, ана планлаштырып, ана булганда да йөккә кергәндә дә алар инде планлаштырып белеп, үзләре әзер булып кергә тиешләр. Менә шул чагында ул безнең җәмгыять Әгәр ничек туса да, сәламәт була, бар булса, дөнья галимнәре бу проблеманы глобаль проблема дип санамаслар иде. Һәм кайбер илләрдә моны эпидемиягә санап, баланы ярдырып алмау турында махсус законнар кабул итәләр. Хәтта әни белән бала арасындагы шушы элемтәне булдыру да шушы Ребёфин кабелиләр бит, шулай бит? Ни өчен дигәндә, без менә бар ускитас. Ничек инде? Менә ничек? Менә аңлатыгыз. Менә ничек? Ничек кесарев эшләмичә тудырырга? Үтергәме? Ничек? Бар абсолютно күрсәтмәләр. Аны белергә кирәк. Һәрбер халыкның үзенең особенностьлары бар. Менә ускитас дөресен генә әйткәндә, без даже Всемирная организация здравоохранения, конечно, без аңа карыйбыз. Ул статистика безгә кирәк. Ул безгә рекомендательный статистика. Без үзебезнең статистика белән эшлибез. Киметергә кирәк. Без аңлыйбыз аны киметергә. Киметергә кирәк указание биреп түгел. Безнең сәламәт аналар, булачак аналар үстереп. Ул чагында кимергә тиеш. Менә ул югары цифра күрсәтә җәмгыятьнең сәламәт булмавын. Менә шунысы бар аның. Әниләр әзер түгел. Менә без бөтенебездә бала яшь үсмерләрне үстерсәк, алар сәламәт булсалар, безнең ул цифра кими ул. Бала тормышка чыкты ди. Тормышка чыгу белән хәзер балага узды ди. Ул хәзер джинсовый шалбарын кия, әйбәтләп ремень белән китереп кыса кырсагын, 8-мында 8-ле чыга, астында өстәндә шариклар, түгәрәкләр күренә. Шул вакытта хәзер әйткәченнән ул аны тыңламый, үзе бик яхшы белә ул. Устай ханым әйтә, әти-әниләр өйрәтергә тиеш диме. Ләкин әти-әниләр моңа өйрәтми. Минем белән әнием бер тапкырда утырып сөйләшмәде бу турыда. Ничек итеп кияүгә чыгарга да сөйләшмәде, ничек белән ирең белән ятып йокларга да аның турында да сөйләшмәде. Шуңа күрә бу зур мөһим эшне женская консультация үз өстенә ала. Безгә менә 10 татарда секс юк, без андый темаларга сөйләшмибез. Шулай бит әйләнәбез. Андый нәрсә юк. Менә женская консультация ул яктан үз эшен эшләргә тиеш. Менә буларны Женская консультация инде бу инде менә йөклелек барлыкка килгәч кенә аның белән шөгыльләнә. Беләсезме? Менә мин Сәйдә абыстай белән килешәм, беләсез нинди фикере буенча. Менә бездә акушерларда бар ускитаз дигән нәрсә. Менә хәзерге яшь кызлар 11-12 яшьтән джинсы шалбар кияләр. Ул бик кысып тора аның тазын. Таз это костный ткань дип әйтәбез. Ул тере күзәнәк. Ул 25 яшькә хәтле кыска итәк тә кидем, ләкин шул ук вакытта салкын су белән кыйна идем, физкультурага йөри идем, бию белән шөгыльләнеп, шпагатка менә булай итеп аягымны җәеп утыра алам. Шуңа күрә бу анардан тор бәлкем ерактан киләдер ул джинсылар. Сез ул бергенә, без монда ил белән алыйк. Без бер бик бәләкәй берне генә карыйбыз. Бөтен кеше дә жгырып тормый бит Эльвира, аңлыйсыңмы? Бөтен кеше дә жгырып тормый. Киләүгә дә карый торгандыр. Мәсәлән, икенче баланы көткәндә мин бар аны үзем табам. Генә сүз әйтәм. Менә яшьләр кызлар дип әйтәбез. Алар хәзер инде карыйлар, бөтенесе диетада утыра, ашамыйлар, эчмиләр. Туклану режимы дөрес түгел ул кызларның. Аксымлы яхшы ризык ашамыйлар. 20 килограмм прибавляют. Гормоннар шулардан формироваться ителә бит, беләсезме? Ул күләм сөйләшәбез. Сеңлем, алай гына түгел. Хатын булыр өчен, таза бала табыр өчен ул сәламәт булырга тиеш. Шуннан да менә ширына кайта алмыйбыз җәмәгать. Менә карагыз әле, бу безнең менә кесарево ясау ул ярдәм чарасы гына түгел хатын-кызлар өчен. Ул безнең замана таләбе. Безгә хәзер һәрбер бала өчен көрәшергә кирәк һәм аны тудырырга кирәк. Элеке 5-6 бала тапканнар ким дигәндә, хәзер күп дигәндә 3 бала табалар. Менә теория Дарвина турында әйтеп киттеңме? Теория Дарвина буенча без җәмгыятебезне үтерәчәкбез. Димәк, без Дарвин теориясе хәзер Рафаэль әфәнде
инде тапшырубыз ахырына якынлашты. Менә ничек уйлыйсыз, без менә шушы кесарево сечениелар белән кило ярымлык балалар табып, аларны үстергә тырышып, гомумән менә шу Дарвин теориясенә каршы чыгабыз түгелме? Юк. Ана Без мөхәббәте, бала мөхәббәте. табигать шулай киләнгән, без анда ярдәм итәбез. Без бит инде Без табиблар яшибез. бит. Без табиблар Без ярдәм итәргә тиеш. Балалар яши, алар арасында менә алдан туган балалар арасында да без аларны недоношенный дибез, экстремаль низкий масса тела. Бик талантлы кешеләр күп. Шуңа да ул аны булай гына әйтеп булмый ул. Ул һәрвакыт без инде исән калдыр. Мин дөресен генә әйткән. Һәрбер бала гомере өчен көрәшергә кирәк. Һәрбер әнинең гомерен саклап калырга кирәк. Бүгенге көндә ул зур политика. Без инде дәүләт политикасы. Безнең республикада без инде көрәшәбез. Бер анада үләргә тиеш түгел. Аллага шөкер, безнең бик әйбәт күрсәткечләр. Димәк, андый бәләкәй балаларны шулай үстереп җиткергә була, сәламәт итеп. Булагына түгел, без аны үстерәбез. Хәзерге вакытта 4% кына сау-сәламәт бала туа, 96-сы гарип бала туа. Ни өчен дигәндә джинсы белән китереп моннан кысалар, моннан восьмерка чыга, дигәннән чыга. Күрәсезме, мондый табиблар без булганда, безнең андый балаларны да терелтеп, аякка бастыралар. Аллага шөкер. Аякка бастырса да ул сау-сәламәт бала түгел, ул әнигә телевизорлардан карамый. Килешми мөмкин түгел, уйланырга җирлек бар. Әниләргә дә, бәбиләргә дә сәламәтлек теләп сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.